Ан Гайшәтә. Пәйгамбәребезнең хатыны Айша радияллаһу анха хәбәр итә, ан Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Инналлаһа ва малаикатуху юсаллуна галәлләзина ясилуна суфуф. Чынлыкта Аллаһ һәм аның фәрештәләре салават әйтәләр. Кемгә? Кемнәр сафларны таштыралар? Кемнәр сафларны таштыралар? Монда инде җәмәгатьтә укыган намаз турында бара. Җәмәгатьтә кешеләр бер-берсе белән сафларын тоташтыралар икән, Аллаһ һәм аның фәрештәләре бу кешегә салаватлар әйтәләр. Бу кешегә салаватлар әйтәләр. Шулай ук башка хәдистә 500 дә чираттагы хәдистә 563 хәдистә әйтелә, Ган Гайшата кал, шулай Гайша радияллаһу анха хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Инналлаһа ва малаикатуху юсаллуна алаллазина ясилуна суфуф ва ман садда фурджата рафаху Аллаху биха даража. Чынлыкта Аллаһ һәм аның фәрештәләре Сафларны тоташтырган кеше өчен салаватлар әйтәләр. Ижлис иләхүнә. Э, салаватлар әйтәләр. Кем дә кем, кем дә кем буш урыннарны каплый икән, Аллаһ Субхану тәгалә шуның өчен аның дәрәҗәсен күтәрә. Аллаһ Субхану тәгалә шуның өчен аның дәрәҗәсен күтәрә. Беренче сафларны тоташтыру. Беренче сафларын таштыру. Аллаһ һәм аның фәрештәләре бу кеше өчен салаватлар әйтәләр. Нәрсә соң салаватлар әйтәләр? Ягъни беренчедән аны искә алалар. Аның өчен дога кыла, ягъни аңа бәрәкәт төшә, аңа э, аның өчен гафу сорала бу кеше өчен. Ягъни шуңа күрә сафларын таштыру. Нәрсә ул сафларын таштыру? Син җәмәгать намазына баскачтын Аякларны һәм иңбашларын бер-береңә терәп кую. Аякларны һәм иңбашларын бер-береңә терәп кую. Шуңа күрә әгәр син намазга бастың икән, кызганычка каршы күп кеше бүген шулай эшли, һәм бер-берең белән арасында ара, буш ара калдырдың икән, аякта булсынмы ул, иңбашында булсынмы ул, димәк, син шушы бөек нигъмәттән үзеңне мәхрүм иттең. Шушы бөек нигъмәттән үзеңне мәхрүм иттең. Нинди нигъмәт ул? Аллаһ һәм аның иң яхшы мәхлуклары фәрештәләр сиңа салават әйтмиләр. Сиңа салават әйтмиләр, әгәр син сафларын таштырмасаң. Сафларын таштырдың икән, алар сиңа салават әйтәләр. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ кешенең Намаз укучының дәрәҗәсен күтәрә ди. Ни өчен? Әгәр ул буш урыннарны каплый икән. Әгәр ул буш урыннарны каплый икән, монда да шулай ук сафта калган буш урыннар турында сүз бара. Я мәсәлән, э, син алдагы рәттә буш урын күрдең икән, син бу урынны тоташтырырга тиешсең. Шулай ук син э, намазга бастың, күршеңдә күршең белән э, синең аяк арасында буш урын калдың икән, бу буш урынны син капларга тиешсең. Шулай ук синең иң башыңда урын калды икән, моны капларга тиешсең. Шейх Ибн Бас әйтә. Шейх Ибн Бас әйтә бу хадисне тәфсир әйткәндә, Адаму суддил фуруч хаза минәл җәһл ди. Буш урыннарны тутырмау, намазда, сафта буш урыннарны калдыру бу җәһиллек ди. Ягъни җәһиллек наданлык аңлата. Җәһиллек наданлыкны аңлата. Янбагы лиман ваҗада залика ан янсаха ихванаху ясудду аль-фурҗ. Шуңа күрә әгәр ди, э, син ди кешеләрнең ди, кешеләрнең сафларны тутырмавын, ягъни сафларда буш урын калдырмауларын, бер-берләренә терәлеп басмауларын күрдең икән, э, сиңа ди аларга насихат ясарга кирәк ди. Сиңа аларга насихат ясарга кирәк ди. Э, даиман ли аиммати ли аиммату якулун Истәву. Шуңа күрә имам һәрбер намаз алдында әйтә, ягъни әйтергә тиеш ди, истәву. Тигезләнегез. Истәву, тигезләнегез. Суддул фуруч. Буш урыннарны каплагыз, буш урыннарны тутырыгыз, буш урыннар калдырмагыз. Тарасу, бер-берегезгә терәлеп басыгыз. Тарасу, бер-берегезгә терәлеп басыгыз. Фәсуддул фуруч ва һәм шейх Ибн Баз әйтә, сафларда буш урыннарны каплау ваҗиб ди, ваҗиб ди. Шуңа күрә кеше ваҗибне үтәмәсә нәрсә ала үзенә? А, нәрсә ала? Гөнаһ ала үзенә, гөнаһ ала. Ва расул ва расул саллаллаху алейхи ва саллям амара бизалик. Чөнки пәйгамбәребез Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва моны безгә әмер итә. Нәрсәне әмер итә? Тарассу ди намаз алдыннан. Бер-берегезгә терәлеп басыгыз. Суддул фуруҗ, суддул халал. Хәкәзә амара алейхи салату ва салам. Буш урыннар калдырмагыз. Сафларны тигезләгез, бер-берегезгә терәлеп басыгыз, буш урыннарны тутырыгыз. Шундый әмер бирә безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шейх Фаузан хафизахуллах әйтә, Суддул фуруш ул бер-береңә якынай, ягъни аякларны бер-береңә якын итеп кую ди. Ягъни бер-береңә терәлү һәм аякларыңны бер-береңә якын иттереп кую ди. Ләкин кайбер яшьләр, ди Шейх Фаузан әйтә, бу хәдисне ишеткәч, ягъни аякларны бер-береңә терәлеп кую шуның кадәр каты териләр, хәтта күршедәге кешегә комау чалый башлары, аның аягын авырттыралар, аны намаздан э, намаздан аның хушуклыгын бетерәләр. Шуңа күрә Э, ул аякларны бер-береңә терәп кую, ягъни иптәшнең аягына басу дигәнне аңлатмый. Аның аягын авырттыру дигәнне аңлатмый. Аңа якын иттереп кую. Аңа якын иттереп, аңа авырлык китермичә, аңа әзә китермичә, аңа якын иттереп терәп кую дигәнне аңлата. Баракаллаһу фикум. Аллаһу әгъләм. Чиратта хадис э, Анил Бара 564 хадис Аль-Бара хәбәр итә, кала, кунна җлүсен нантазиру Расул Аллахи саллаллаху алейхи ва саллям фил мусалла яумал адха. Без ди Корбан гаете көнне, ягъни бәйрәм көнне намаз укый торган җирләр, ягъни бәйрәм намазы укыласы җирдә Аллаһның илчесен көтеп утырып тордык ди. فجاء فسلم على الناس فقال إن أول أول منسك وفي رواية نسك يومكم هذا الصلاة һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям килә кешеләргә сәлам бирә һәм әйтә чынлыкта бүгенге көндә ягъни корбан гаете көндә иң беренче иң беренче шушы бәйрәм йоласы ул да булса намаз ди Фатакаддама фатакаддама фасалла биннаси ракагатайни сумма сәлләмә һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям алга чыга, имам булып баса һәм кешеләр белән намаз укый, ягъни имам булып укый. Шуннан соң ике рәкәгать намаз укый һәм э, ягъни бәйрәм намазы ике рәкәгать укый дагын сәлам бирә. Фастакбалал каума биваҗхихи шуннан соң кешеләргә бите белән борылып баса. Сумма угтия каусан ау асан фәттәкә алейха. Һәм шунда пәйгамбәребезгә ук яин таяк бирәләр һәм ул шул таякка сөялеп баса. Фәхамидаллах һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм Аллаһка шөкер белдерә. Газза ва җәл вәсна галәйхим сана белдерә ва амарахум би ва нахахум. Һәм шунда инде кешеләргә ул игелек, кешеләрне игелеккә чакыра һәм инде шулай ук гөнаһлардан э, кисәтә һәм шулай гөнаһлардан кисәтә, ягъни э, бәйрәм хөтбәсе бирә, бәйрәм хөтбәсе бирә. Бу хәдистә беренчесе, ягъни э, Корбан гаетендә кешеләр бәйрәм намазына җыелгач иң беренче нәрсә эшләнә? Намаз укыла. Намаз укыла. Аннан соң, намаз укыганнан соң кешеләргә насихат әйтелә, ягъни хөтбә әйтелә. Һәм инде шуннан соң инде кешеләр кайтып нәрсә эшлиләр? Корбан чалалар. Бүгенге көндә кайбер мәчетләрдә кешеләр җыелгач беренче кешеләргә хөтбә ясала. Ягъни кешеләргә вагаз ясала. Юк, бу дөрес түгел. Иң беренче бәйрәм бәйрәм көнне э, корбан э, гаете булсынмы, э, ураза гаете булсынмы, иң беренче нәрсә эшләнә? Намаз укыла. Намаз укыла. Шуннан соң гына кешеләргә вагаз әйтелә, шуннан соң гына инде шу намаздан соң корбан чалына. Аллаһу алем.